Моны күчерә алган кеше шуннан башлады. Беренчедән ул кечкенә ташларны урыннан урынга күчерде. Кытай зирәклеге шулай яңгырый. Җиңүгә ничек ирешергә бүген тапшыруыбыз бу хакта. Исәнмесез, сезнең белән билем дөньясы һәм мин программаның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген без Обилимпикс милли чемпионатының төп геройлары турында сөйләшербез. Иң көчлеләр турниры Обилимпикс финалында катнашучыларны ничек озаттылар? Шиксез мөмкинлекләр. Татарстан җыелмасы милли чемпионатта үзен ничек күрсәтте? Тукай белән бергә театр укуханәсе студентлары туган әдәбиятка карата балаларның игътибарын ничек җәлеп итә? Татарстан Обилимпикс милли чемпионаты финалында гомум команда зачетында 2нче урынны яулады. Ярышлар Мәскәүдә узды. Обилимпикс инвалидлар һәм мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр арасында һөнәри осталык буенча чемпионат. Проект Россия мөмкинлекләр иле дип аталган президент платформасы кысаларында тормышка ашырыла һәм ул кешеләр өчен зур мөмкинлекләр бирә. Кирәкле һөнәр алып, алар оста була ала. Финалга Татарстаннан 152 кеше китте. Ил чемпионатында Россиянең төрле төбәкләреннән 3 категорияда барлыгы 1000-нән артык конкурсант катнашты. Мәктәп укучылары, студентлар һәм белгечләр. Республика җыелма командасы 38 компетенциядә чыгыш ясады. Мәскәүгә җыенганда катнашучыларга илһам сүзләрен әйтергә дип Татарстан Мәгариф министрлыгы башлыгы Илсур Хадиуллин да озатырга килде. Эльвина Минабетдинова тулырак. Бергә көчлерәк 2022 елга Обилимпикс милли чемпионаты девизы Рәсәйдә ул инде 7нче тапкыр үткәрелә. Җиңеп кайтыгыз, барыгыз да җиңүчеләр. Шуңа күрә сезнең мисалда, сезнең уңышларга сөйнеп безгә җибез һәм сез калганнарга үрнәк буласыз. Үрнәк булып каласыз. Көчле рухлы, тәртипле, аңлы, билемле үзегезнең һөнәрегезгә чын мәхәббәт белән караучы, республикабызны яратучы зур шәхесләр. Изге теләкләр белән чемпионат катнашучыларын республика мәгариф министры Илсур Хадиуллин озатты. Көчле рухлы һәм үз эшен ихлас яратучы кешеләр. Обилимпикс хәрәкәте чемпионнары нәкъ шундый. Быел Татарстан командасында 152 кеше. Нәкъ менә алар Мәскәүдәге чемпионат финалында республика данын яклады. Бу мәктәп укучылары, студентлар һәм белгечләр. Вы уже все сделали. Вы тренировались. Вы стали лучшими в Татарстане. Теперь мы едем бороться за честь Татарстана в Москве. Алар инде чемпионнар, үз белемнәрен һәм күнекмәләрен тагын бер тапкыр күрсәтү генә калды. На самом деле подготовка была очень серьезная. Ребята... Шунлыкта әзерлек бик җитди иде. Катнашучылар көн сайын диярлек күнегүләр ясадылар. Моның өчен барлык чаралар да бирелә иде. Республика җитәкчелеге Обилимпикс хәрәкәтенә бик җитди ярдәм итә, дип әйтергә кирәк. Катнашучыларның күнегүләр үтү өчен кирәкле бөтен нәрсәләре бар. Шунлыкта аларның җиңүгә ихтыяры зур. Финалга кадәр катнашучыларга берничә этап узарга туры килде. Чемпионатның регион этабы яз көне узды. 88 компетенциядә 905 конкурсант ярышты. Сентябрьдә сайлап алу этабы үтте. Анда 230га якын кеше катнашты. Аның нәтиҗәләре буенча Татарстан вәкилләре 100 медаль яулады. 100дән артык катнашучы милли финалга узды. Бу кешеләр бит инде безнең әйтергә кирәк үз һөнәрләрен яратучылар. Үз һөнәрләрне бирелгән кешеләр. Алар безнең илебезгә, республикабызга, һәм җәмгыятебезгә зур файда китерүчеләр. Шулар мисалында без яшьләрне тәрбияләргә, аларга үрнәк күрсәтергә тиешбез. Бер кашында тормыштагы авырлыклардан сынып калмаска, сыгылмаска, борчылмаска һәм көчле рухта булырга дип. Үз һөнәрләрен яратучылар һәм аңа тугры кешеләр. Татарстан җыелма командасы 38 компетенциядә катнашты. Алар арасында кондитер эше, мәктәпкәчә тәрбия, тәрҗемәчеләр, плакат дизайны, кирпич салу, сәнгать дизайны, агач уеп ясау, зәркәнчелек, студия һәм хәбәрче фотографы бар. Республика җыелма командасы уңышлы нәтиҗә күрсәтергә көч һәм теләк белән тулы. Җиңүгә өмет белән.
Катнашучылар әйтүенчә, борчылулар да юк. Татарстан җыелма командасы ел сайын җитди әзерлек үтә. Я тренировалась, поэтому... Мин күнегүләр ясадым, шуңа күрә берәр нәрсә килеп чыкмас дип борчылмадым. Конечно, мы постоянно собираем ребят. Әлбәттә, без һәр вакыт катнашучыларны җыябыз, без аларның һәрберсе белән эшлибез, чөнки һәр катнашучы өчен кирәк мотивациясе булсын өчен. Аның артында республика, аның артында остазы торуын ул чыннан аңларга тиеш. Ел сайын Татарстан җыелма командасы иң яхшылардан санала. Катнашучылар бу юлы да югары нәтиҗәләргә ирешү өмете белән киттеләр. Эпидемия вакытлары булганда, чикләүләр вакытында 2021 елга Олимпикс чемпионаты финалын быелгага Мәскәүгә күчерделәр. Шулай итеп, милли чемпионатта бер юлы 2 ел эчендә төбәк конкурсларында җиңүчеләр катнашты. Турнирда катнашучыларның җаваплылыгы тагын да артты. Көндәшлек бит. Әмма Татарстан командасына кисен түгел иде. Ярышлар нәтиҗәләре шундый. Татарстанлыларның 51-нче урын, 45 икенче урын һәм 28 3нче урын. Татарстан Олимпикс милли чемпионаты финалында гомум команда зачетында 2нче урынны алды. 1нче урынны Мәскәү командасы, 3нче урынны исә Мәскәү өлкәсе командасы алды. Һәр номинациядә диярлек Татарстан җыелма командасы катнашучылары бүләкле урын яулый алды. Профессиональ омтылышларны тормышка ашыру өчен шикләр юк. Тагын бер исбат. Республикада конкурсантларны тулысынча әзерләү өчен барлык шартлар да тудырылган. Егетләр үз бүләкләре өчен ничек көрәште? Алар өчен иң авыры нәрсә булды икән? Бу хакта алар Мәскәүдән килгәч тә сөйләделәр. Кулларында кубок һәм чәчәкләр, Казан вокзалына иң яхшыларның яхшылары кайта. Сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән затлар арасында һөнәри осталык буенча милли чемпионатта җиңүчеләре. Дуслар һәм туганнар үз чемпионнарын җылы кочаклар белән каршы алалар. Катнашучылар 40 компетенциядә диярлек информацион технологиялар, хезмәт күрсәтү өлкәсе, медицина, сәнгать, декоратив сәнгать, иҗат, икътисад һәм финанс юнәлешләре буенча сынаштылар. Татарстан җыелма командасының 51-нче, 45 икенче һәм 28 3нче урыннары бар. Илсур Хадиуллин сүзләренчә, җиңүчеләр Мәскәүдә республикабызның куәтен күрсәтеп лаеклы бүләкләр алдылар. Бу безнең өчен бик зур җиңү. Менә ничәнче тапкыр ел сайын республика 2нче урын алып кайта. 1нче урын Мәскәү, 2нче урын без, 3нче урын Мәскәү өлкәсе. 123 медаль, 50 алтын, 45 көмеш, 28 бронза. Бу бик зур җиңү. Бу яшьләр дә, өлкәннәр дә, мәктәп укучылары да. Карина Гайфуллина 9нчы сыйныф укучысы. Ул мәктәпкә кадәр белем бирү компетенциясендә катнашты. Конкурс 2 этапта узды. Башта индивидуаль уен, аннары дидактик уен күрсәтергә кирәк иде. Карина уенчыклар ярдәмендә бармак гимнастиканы эшләтте һәм табиб һөнәре турында сөйләде. Конкурс нәтиҗәләре буенча ул мәктәпкә кадәр белем бирү укытучысы категориясендә Россиянең иң яхшы тәрбиячеләренең берсе булып санала. Карина чемпионатка яз башыннан әзерләнә башланды. Шуңа күрә конкурс вакытында ул күп дулкынланмады. Киресенчә, ул үз җиңүенә ышанды. Поначалу очень волновалась. Бик дулкынландым, тик соңыннан үземне кулга алдым, үз-үземә ышандым һәм барысы да килеп чыкты. Мәктәп укучыларынан һәм студентлардан тыш үз эшләрендә профессионаллар да катнашты. Александр Болдин аларның берсе. Инвалид булуына карамастан, ул үзендә көч табып репортерлыкка омтылды. Шулай чемпионатта Александр 3нче ел катнаша. Бу еллар эчендә ул осталыгын арттырды һәм фотограф-хәбәрче юнәлешендә иң яхшысы булды. Чемпионатта ул сынаш атмосферасы турында репортаж төшереп алтын медаль алды. Александр сүзләренчә, бу юнәлештә конкуренция көчле булды. Һәр катнашучы иң яхшы сыйфатларга ия. Шуңа күрә аның өчен җиңү көтелмәгән хәл. Я не был уверен в себе, потому что ребята тоже сильные. Мин үз-үземә ышанмый идем, чөнки бар катнашучылар да көчле. Әлбәттә, һәркемнең үз инвалидлыгы бар, ләкин ярышырга кеше бар иде. Бу бик рәхәт. Татарстанга 1нче урын һәм алтын медаль белән кайтуыма оят түгел. Киресенчә, мин моңа бик горурланам.
2022 елгы милли чемпионатта 1000-нән артык кеше катнашты. Алар региональ этапта 7 сайлап алулар узды. Анда 2 ел дәвамында 30 меңнән артык кеше көч сынашты. Обилимпикс чемпионаты ел сайын уздыруын дәвам итәчәк. Бу эшче һөнәрләренең абруен арттырачак һәм мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр эшкә урнаша алачак. Татарстанда укучылар саны арта бара. Киләсе уку елында Казанда гына да быел парт артына утырган укучылардан 10 меңгә күбрәк бала булыр дип көтелә. Республика башкаласында мәктәпләр саны җитми. Уку йортларында икенче сменадан котылып булмый, хәтта яңа мәктәпләрдә дә. Соңгы 5 ел эчендә Казанда 17 мәктәп һәм өстәмә биналар төзелде. Россиядә иң яхшы күрсәткечләрнең берсе, әмма анысы да җитми. Шуңа күрә Казанда белем бирү оешмалары төзелеше дәвам итә. Киләсе елда берничә мәктәп ачылырга әзерләнә. Аларның берсе яңа Савин районында урнашкан Сибгат Хаким һәм Нигъматуллин урамнары киселешендә 1224 урынлык мәктәп тапшырылачак. Яңа мәктәп инде 201-нче булачак. Ул әлеге микрорайонда яшәүчеләрне кабул итәчәк. Якындагы берничә елда монда тагын 2000-нән артык фатирлы йортлар төзеләчәк. Төзелеш эшләре Мәгариф милли проекты буенча алып барыла. 3 катлы бинаның мәйданы 24 мең квадрат метр тәшкил итәчәк. Мәктәпнең беренче катында кеше сыйныф укучылары кабинетлары, икенче һәм өченче катларда уку кабинетларыннан тыш актылар залы, ашхана, 2 бассейн һәм 2 спорт залы, китапханә һәм башка бүлмәләр булыр дип көтелә. 3 катлы бинаның мәйданы 24 мең квадрат метр тәшкил итәчәк. Мәктәпнең беренче катында кеше сыйныф укучылары кабинетлары, икенче һәм өченче катларда уку кабинетларыннан тыш актылар залы, ашхана, 2 бассейн, 2 спорт зал, китапханә һәм башка бүлмәләр булыр дип көтелә. Төзекләндерелгән территориядә укучылар өчен футбол, волейбол, баскетбол һәм теннис өчен мәйданчыклар төзеләчәк. Яңа мәктәптә аз хәрәкәтле балаларны укыту өчен уңайлы мөхит булдырылачак. Проект буенча көрү төркемнәрен пандуслар белән җиһазлыйлар. Шулай ук бинада лифтлар каралган. Барлык катларда да сәламәтлек үзенчәлекләре булган балалар өчен бәдрәфләр эшләнгән. Яңа мәгариф оешмасы төзелешенең барышын шәһәр башлыгы Илсур Медшин тикшерә. Это долгожданная школа, спасибо федеральному проекту. Бу көтеп алынган мәктәп федераль проектка рәхмәт. Киләсе елга 1 сентябрьгә без аны тапшырырга уйлыйбыз. Эшләр бара яхшы темплар белән. Киләсе елда бу микрорайонда 1 сентябрьдә беренче мәктәп кыңгыравы ишетелсен өчен барысы да бар. Первый школьный звонок. Тукай белән бергә театр укуханәсе студентлары укучыларны бөек шагыйрь әсәрләре белән ничек таныштыра һәм ни өчен Мамадыш егете әле дә кечкенә машиналар белән уйный. Бу турыда минем хезмәттәшем Язрахман Силараның кызыклы тәнәфес рубрикасында балачак һәм мәгариф дөньясыннан уникаль яңалыклар. Сәлам дуслар, көзге каникуллар беренче кар һәм акрынлап кына кыш якынлаша. Тормыш ана шулай дәвам итә. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе интернеттагы иң кызыклы яңалыклар хакында алдагы минутларда. Тукайны яз көне генә түгел, ел дәвамында искә алырга кирәк. Казанның театраль училищесы студентлары бу эштә үрнәк булып тора. Алар хәтта Түбәнкам укучылары алдында Тукай белән бер дулкында спектакль белән чыгыш ясый. Бу аларның беренче чыгышлары гына түгел. Моңа кадәр Казанның 2нче гимназия укучылары һәм Үзәк китапханәдә куйган булалар. Миңа калса Тукай белән республика күләм турга да чыгарга мөмкин. Зритель был хороший. Всем было интересно смотреть, наблюдать, кто кем является, кому кем является и что мы вообще делаем на сцене. Машиналар җыярга ярата. Дөресрәге уенчак транспортлар коллекциясе. Сүз Мамадыш шәһәрендәге бик үзенчәлекле коллекционер хакында, аның исеме Юрий Шахтин һәм 15 ел уенчак машиналар җыя икән. Ир кеше аларны үзенең сервантында саклый. Сувенир уенчакларның монда нинди генә юк. КАМАЗлар, җиңел машиналар, аларның саны 500-дан артып китә. Барлык малайларның хыялы Юрий Шахтин сервантында. Балачактан килгән мәхәббәт гомергә була диләр бит. С детства мне нравились автомобили, и как бы я мечтал, не знаю, как у каждого парня, мальчика, в душе осталось детство, как бы сказать уж, что ли. Бу атна менә шундый яңалыклар алып килде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Социаль шелтәләрдә безгә язылыгыз, кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз.
Мин мақсатқа ирешер үшін бар шараларда қолланам деп әйтте урта ғасыр рәссамы инженер-скульптор Леонардо да Винчи. Бүгінгі программа геройларынан үрнәк алабыз. Бір атнадан соң ұшырашырбыз. Сау болыңыз.